Хәзер спорт темасына. Футбол буенча районыбыз ир-егетләре командалары арасында барган чемпионат төгәлләнде. Соңгы хәлиткеч уеннар Олимп стадионында узды. Футбол диюгә һәркем сүзнең нәрсә турында барганын яхшы аңлый. Футбол уйнау өчен иң уңайлы спорт төрләренең берсе. Тубың булса, берни кирәкми. Тибәсең, һәм синең тубың каршы капкага килеп эләгә. Ә менә уен барышында алай гына түгел. Сабада бу спорт төрен бик яраталар. Шушы көннәрдә генә Олимп стадионында ир-егетләр командалары арасында футбол буенча район чемпионаты төгәлләнде. Соңгы уен барышын без дә күзәттек. 3 ай дәвамында барган чемпионатта барысы 9 команда катнашты. Уеннар бик кискен һәм дәртле барды. Собагаз, Собагры, Шәмәрдәндәге яшьлек һәм башка командалар елның-елында чемпионатка яхшы әзерлек белән килә. Футбол уйнарга менә дигән майдан булуы да барыбызны сөендерә. Быелгы уеннарны күзәтергә килүчеләр, җанатарлар да шактый булды. Авыллардан, Шәмәрдәннән дусларына көч биреп торырга килүчеләр күп иде. Бу бик сөенечле хәл. Димәк, футбол уенын бөтен гаилә белән күзәтәләр дигән сүз. Уеннар тамам һәм нәтиҗәләр түбәндәгечә. 4-нче урынны Икшермә командасы, 3-нче урынны Собагаз, 2-нче урынны Собагры, 1-нче урынны Шәмәрдәндәге яшьлек командалары яулады. Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургалиевич Миннеханов җиңүче командаларга һәм яхшы уенчыларга акчалата бүләкләр һәм грамоталар тапшырды. Хәрәкәттә бәрәкәт дигән әйбер бар. Алар менә шушылар хәрәкәтләнгән аркасында безнең киләчәк буын да күрә. Өлкәннәребез менә хәзер инде мен уйлыйм, өлкәннәр арасында да без әле бындай турнирны уздырып алырбыз дип хыялланабыз. Инде яшь буыннар безнең инде республика урынында да төрле уңышларыбыз бар. Инде бөтен мөмкинчелек булу аркасында улсын аштыру бик авыр. Инде җиңер өчен бик күп хәрәкәттә булырга кирәк. Инде профессионал тренерның профессионал булуы да кирәк. Инде мен әйтәсем килә, тренерга да рәхмәт. Хәрәкәттә булган кеше ул сираны эштә дә хәрәкәтле, монда да хәрәкәтле. Дөрес сүзгә җавап юк. Мондый уеннарда катнашу һәм үз-үзеңне формада тоту күп кешегә бирелми. Ә мондый очрашулар тормыштагы авырлыкларны кыю җиңәрдәй дуслар табарга булыша. Мин рәхмәтле кеше килеп, шушы команда белән булу, ул уже командада дигән сүз бар. Алар бит инде бер гаилә кебек барлыкка киләләр. Ул менә бергә нинди спортта булдымы, күләмдә булдыңмы, син нинди ярышта булсаң да, син кем белән ярыштың, ул синең теге якын кешеңгә барлыкка килә. Дөрес, ярышкан вакытта теге нинди генә сүзгә дә килмисеңдер инде, шут сугышмыйсың да. Но аннан соң син аннан якын кеше булмыйсың. Шуның өчен ул зур әйбер. Район башлыгы футбол уеннарында катнашучылардан бик канәгать калганын әйтте. Һәр вакытны кемдер җиңәсе килә, нитәсе килә. Шулай булырга тиеш. Ну, уеннарыбызны күрдегез. Инде аларга караганда без күбрәк ниткәнектер, кайгырганактыр инде аларның уңышларына. Бик зур рәхмәт. Тырышалар, булдыралар, молодцы. Киләчәктә шулай була күрсен. Без инде күптәннән уйныйбыз бергәләп, шулай җыела, яңа тренер да кайткач, без инде менә мондый кишле команда ясадык. Һәм инде тырышабыз аны саклап калдырырга һәм көн саен тренировка ясарга тырышабыз. Менә бу уен сезгә нәрсә бирә ул җегетләр? Беренчедән адреналин, бөтен кәефләр күтәрелде. Менә мәсәлән, синең кәефең төшкән булган икән, чыгып уйныйсың и все бөтен әйбер югала, баштан бөтен әйбер китә һәм син бәхетле. Бүген икенче урынны алу белән бәхетлемесез? Мин бәхетле бүген җиңелмәгәнгә. Икенче урында бик әйбәт урын. Чемпионатта җиңү яулаган 4 команда август уртасында Күкмарада Мөхәммәтшин истәлегенә үткәреләчәк ярышларда катнашу хукукына ия булды. Сабаларга уңышлар телик.